Исәнмесез, кадерле дуслар, эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Җыр моң дәрьясына гизәр вакыт килеп җитте. Ун җыр, ун иң шәп, иң матур, иң рәхәт җырлар, ләкин берәү генә җиңүче булырга тиеш. Бер атна дәвамында сез Болгар радиосы дулкынлары аша әлеге җырларны тыңлап, тавыш бирә алдыгыз. ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми төркемендә тавышлар гына түгел, хәтта фикерләрегезне дә язып калдырдыгыз. Инде бу атнада без иң шәп башкару осталыгын тикшерәбез. Кайсы җыр сезнең күңел төпләренә актарып, айкап чыгара алды? Кайсы җырчы җырын җиренә җиткереп җырлый алдысың? Әлегә әйтергә иртәрәк, чөнки тавыш бирү дәвам итә һәм инде 1 сәгатьтән соң без җиңүчене билгели алачакбыз. Хәзер, әйдәгез, кадерле дуслар, без инде әлеге җырларны барлап чыгыйк һәм инде тагын бер кат әлеге җырларны тыңлап исебезгә төшерик. Әле бүген бит әле ватанны саклаучылар көнне багышлап халык, бигрәк тә хатын-кызлар бүләкләр эзли башлады. Дуслар, әйдәгез, сезнең белән болай сөйләшик, әйдәгез, хәтта сөйләшеп кенә түгел, ә киңәшләшеп тә алдык әле. Безнең иратларга нәрсә бүләк итергәсең? Инде һәрбер бәйрәм алдындан безнең башларыбыз ката бит, шулай бит. Әйдәгез, сез ВКонтакте шелтәрендә үзегезнең фикерләрегезне языгыз әле, нәрсә бүләк итәргә. Инде бүләк икән, бүләк булсын иң шәп, иң оригиналь тәкъдим итүчегә без дә сезгә Болгар радиосыннан бүләк тәкъдим итәчәкбез. Һәм бүләк белән генә булмый, әйдәгез, тагын бер сорау бирәм баштан ук. Чын ират нинди булырга тиеш? Аның характеры. Бу турда да үзегезнең фикерләрегезне яза аласыз. Әйткәнемчә, иң шәп, иң кызыклы хәбәрләрне мин турыдан-туры эфирда укыячакмын. Һәм инде аннан да килеп, без безнең башкаручыларның да фикерләрен белә алачакбыз. Мәсәлән, беренче катнашучыларыбыз Алсу һәм Азат Фазлыевлар гаиләсендә Алсу 23 февраль җитүгә инде баш катырып кибетләрдән йөгереп йөри дип уйласагыз, һич кенә дә ялгышасыз. Бу гаиләдә 23 февраль алдыннан Азат һәм аның 2 улы кибетләрдә чабып, Алсуга бүләкләр карап йөри икән. Ни өчен дигәндә, чөнки Алсуның туган көне 23 февральдә икән бит, дуслар. Һәм инде Алсу сөйләвенчә, ватанны саклаучылар көне алдыннан безнең серле дөньяга әверлә, чөнки алар миннән, мин алардан бүләкләрне яшереп йөрибез дип көлеп сөйли. Ә инде Азат бүләкне бик җитди, диккать белән сөйли икән, ул шәп булырга тиеш, ә иң мөһиме истә калырлык булырга тиеш ди Азат. Инде сизгәнсездер, нәрсә әзерләгәннәрен мин әлегә әйтә алмыйм, сер булып кала. Инстаграмнан 23 көнне барысын да бөтенебез дә күрербез. Ә әлегә әйдәгез, Алсу һәм Азат Фазлыевларның җырына күчик. Әлегә алар 7нче позициядә Яшик яратып исемле җыр тагын ничәнче баскычка менә алар. Киттек. Яш вакытлар икке түгел, җибәрмик без аны. Кыен булыр аның белән аерылулары. Бер каян да китмәс ул. Әгәр икәү булсак, сөюбезне бергә төреп икәү бәйләп куйсак. Уза дина син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул.
шулай узып китәр микән? Кызулыгы, рәхәтлеге безгә җитәр микән? Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яшигә яратып. Уза димә син, уза күрмәсен, үзең беләсең, берәү генә бит ул яшь вакыт, яшигә яратып. Берәү генә бит ул яшь вакыт, яшигә яратып, яшигә яратып. Ират гомумән ниндидер бүләккә мохтаҗ, шуңа 23 февральлегенә көтеп утыра дип уйламыйм дип саный чираттагы катнашучыбыз Мурат Гайсин. Аның өчен ул беренче нәүбәттә якыннар, дуслар белән аралашу һәм инде аларга күтәренке кәеф бүләк итү ди. Мурат Гайсин җырына күчәбез, дуслары. Сайра Тургай исемле җыр әлегә беренче позициядә. Гомумән беренче ике атнада ул беренчелекне бирергә теләмәде. Бүген соң кайсы баскычка урнаштырырбыз, әлегә җырчыны вакыт күрсәтер, әлегә җырны карыйк. Җиргә тагын җәйләр килә, синең җырың җәйдә генә. Сайра Тургай, сайра син эздереп, тына күрмә сайрагына. Сайра Тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Мине җырларыма сиңа кушылып, гомеремнең җәйләрендә сайра Тургай, сайра син эздереп, тына күрмә сайрагына. Сайра Тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына. Беләм бит мин тукталасын, синең җырың җәйләр үткәч. Сайра Тургай, сайра син эздереп, тына күрмә сайрагына. Сайра Тургай, җәй үткәнче сайра, хәлдән тайма зинһар тынмагына.
син эзләрен тына күрмә сайрана сайра торгай җәй үткәнче сайра хәлдән тайма зинһар тынмана туктап калма зинһар тынмана Тапшырыбызны турыдан-туры эфирда дәвам итәбез, кадерле дуслар. Чираттагы катнашучыбыз тавыш бирүнең 3нче атнасында бик күп катнашучыларыбызны куып җитә алды һәм хәзер ул 3нче позициядә 465 тавыш белән. Бәхетемә исемле җыр Сөмбел Билалова тагы да югарырак менә алырмы? Канатланып, алып очты мине уйларым. Иңнәремә назлар сарылганда, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине Кулда, күзләр күздә булды. Мин яратып, сине туймадым. Сөю тәмен тойган мизгелемдә, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Сөяр өчен яратылган җанның шитлекләрен ачтым, тыймадым. Язмышымны сиңа тапшырдым да, бәхетемә дип уйладым. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным. Бәхетемә сине яраттым да, бәхетемә сиңа тартылдым. Бар йөрәкнең барлык канатларын саклый әле сөеп алтыным.
достар, без бүген турыдан-туры эфирда тамашачылар һәм җырчылар белән бергә ике сорауга җавап эзлибез. Нәрсә бүләк итәргә һәм ират нинди булырга тиеш? Инде беренче сорауга Марат Шәйбәков үзе дә бик яхшы җавап бирде. Ират өчен иң шәп бүләк ул инструментлар җыелмасы. Үзеңә алырга вакыт булмый, ә менә берәрсе бик шәпне, әйбәтне алып биргән булса, рәхәтләнеп узакка җитә ул дип сөйли безгә Марат Шәйбәков. Достар, әйдәгез, сез дә үзегезнең фикерләрегезне языгыз әле. Иң шәпләрен мин инде туры эфирда укыячакмын, алай гына да түгел. Иң оригиналь хәбәр язучыга бездән бүләк тә булачак. Әлегә әйдәгез күчик Марат Шәйбәковка һәм аның искиткеч матур җыры Насыйп булдан әллә кемнәргә исемле җыр кайсы урынны яулый алыр? Көндә яшен кебек итеп, әле генә нигә күрендең? Тибрәндереп күңел кылларыма, гөл чәчәкләр булып үрелдең. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Юк дим үзем үзгәләнәм, сиңа алып китә уйларым. Бүтәнне мин сайлар идемме соң, белгән булсам дөньяда син барым. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Төшкә керәсе юк, гомерләр уза ашкынып. Тик хыянәт минем өчен түгел, газаплама зинһар чакырып. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладың бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә.
Марат Шейбеков әлегә 4-нче позициядә, аңа 350 тавыш килеп ирешкән. Әгәр дә инде әлеге җырчыны тагы да югарырак күтәрергә телисез икән, рәхмәт итегез. ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми төркеменә керегез һәм инде яраткан җырыгыз өчен тавышларыгызны калдырыгыз. Һәм инде без сезнең хәбәрләргә дә тукталып үтәбез. Ләйсән апа матур алып барасыз, сез шәп алып баручы. Ай, рәхмәт, Ринат Кабиров язып җибәргән. Алсу Азат Фазыевларның яңа клиплары бик матур, җыры шәп дип үзенең фикерен дә калдырган. Һәм инде безнең сорауга да җавап итеп, исәнмесез дип яза Гөлнас Илдаровна исемле тамашачыбыз. Сезнең тапшыруны рәхәтләнеп карыйбыз. Рәхмәт өчен Ират хатын-кыз өчен террәк булырга тиеш, балаларга дөрес тәрбия бирергә, ул гаиләсе өчен җаваплы дип яза безгә Гөлнас исемле тамашачыбыз. Миңа бу фикер бик тә ошады, дуслар. Әйдәгез җәтрәк, сез соң нәрсәләр уйлыйсыз, сезнең дә фикерләрне беләсе килә. Әлегә без җырчыларның да фикерләренә күз колак салабыз. Мәсәлән, Зөлфирә Мирзаянова чын Ират, минем алмазым кебек булырга тиеш, мин аны үлеп яратам дип безгә үзенең фикерләрен язып җибәрде. Менә бит искиткеч матур җырлы дуэт. Әйдәгез тизрәк аларның җырына күчик. Шәптән түгел исемле җыр хәзер үк сезнең экраннарда. Үкенмәбез дия, киткән идек аерылып. Тик нигә соң үкенедерә, яшибез гел сагынып. Ялгышырга язам икән, бәхетебез кителде. Үзеңдә бит онытмаган, әллә белми дисеңме? Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Достым, миңа синең ярдәм кирәк иде. Йөргән кызыма тәкъдим ясара булдым. Тәкъдим? Әйе. Син бит йөргән кызың да юк иде әле. Без йөргәнә башладык. Һәм Тимерне кызы вакытында суасым килә. кем төрешлисең? Син үзең дә шулай йөрдең бит. Ул итен әллә качан булган әйбер. Аны искә алмыйк. Нинди ярдәм? Күрешкәндә китәсең гел, ашыгам дигән булып. Үзең ничә мәртәбә карыйсың бит борылып. Күренә күзләреңнән үк йөрәгеңнең ялкынны. Хәлләремне сорашасың, әллә кемнәр аркылы. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел, хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Үткәннәрне искә алып, янабыз
Аңабыз да күйебіз. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптән түгел, шәптән түгел. Искиткеч моңлы пар, искиткеч матур җыр. Дуслар, мин сезнең исегезгә төшерәм, бу атнада без җырчыларыбызның башкару осталыгын бәялибез. Инде ВКонтактедагы Болгар радиосының рәсми төркеменә 200-дән артык комментарий килгән. Билгеле, инде бөтенесен дә укып бетереп булмас, ләкин берничәсенә тукталып үтмичә булмый. Камил Шамсуаров яза, бик матур җыр, моңлы тавыш язган текст туры килгән бик матур җыр, йөрәкләргә үтеп керә торган моң белән бәйләгән афәрин дигән әлеге хәбәрдә. Кызганыч, Камил әфәнде, кайсы җыр турында яздыгыз, бу сүзләрне язмагансыз бит. Әйдәгез язып җибәрегез әле, кайсы җыр шушлай итеп күңелләргә үтеп керә алды икән. Бик тә беләсе килә. Һәм инде Мурат Гасин хөрмәтенә бик күп хәбәрләр килгән. Сөмбел Билалова, сезнең тавышыгыз бимәс кешене дә биеттер. Искиткеч җырлыйсыз, шатландырып торасыз безне. Сезгә уңышлар дип яза безгә Индира Миргалимова исемле тамашачыбыз. Һәм инде тагын берничә хәбәрләргә мин бераз гына соңрак тукталырбыз, дуслар. Әлегә әйдәгез әле кичекмәстән Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова җырына күчик. Ул да үзенең егетләренә бик матур бүләкләр сайлап алган икән. Әлбәттә, инде һәрбер кеше үзенчәлекле, шуңа күрә характерына карап сайлыйсың инде бүләкне дигән фикер яңгыраты безгә Зәйнәп ханым. Инде алган бүләкләрен рәхәтләнеп, сөендереп бүләк итә торсын. Ә без Зәйнәп ханымга үзебез тавышларны бүләк итик. Сагышланган жаннарга
Кайнар хитта Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Дуслар, әйдәгез тагы күбрәк тавышлар юллап җибәрик. Миңа калса, мондый дәрәҗәдәге җырчы безнең хит-парадта беренче булырга тиеш. Бу бары тик сездән тора. Инде безнең тамашачыларыбыз үзләренең матур тәкъдимнәрен яза да башладылар. Без бүген 2 сорауга җавап бирәбез. Ират нинди булырга тиеш һәм нәрсә бүләк итәргә? Ират нинди булырга тиеш дигән сорауга менә мондыйрак хәбәрләр килеп иреште. Ләйсән язачын ир-егет минем абыем кебек булырга тиеш. Кыю, батыр һәм матур дигән Ләйсән абыегызның исемен генә язмагансыз, кызганыч, ләкин иманым Камил ул нәкъ шундый һәм Алла бирсә, әлбәттә инде сезнең юлыгызда бар тик шундый егетләр генә очрашыр дип ышанып каласы килә. Тагын бер хәбәргә күз салам. Чын Ират хатын-кызны ничек бар шулай кабул итәргә тиеш? Иң шәп бүләк ул сөю, мәхәббәт. Урамда 21 гасыр, әйдәгез бер-беребезгә күбрәк игътибар юнәлтик дип искиткеч матур хәбәр язган безгә Руфинә исемле безнең тыңлаучыбыз һәм тамашачыбыз. Менә бит дуслар, чыннан да безнең хатын-кызларыбызның күңелендә идеаль егетләр менә шундый булырга тиеш һәм иманым Камил без нәкъ менә шундый Иратны үзебез дә ясый алабыз. Шулай бит дуслар. Алга таба дәвам итәбез. Ярамир башкаруындагы җырга күчик. Сүз уңайыннан әйтәсем килә, Ярамир алай бүләк көтми, ләкин шулай да бүләк итсәләр бер дә каршы килмәс идем дип безгә әйтеп җибәрде. Ул шәхсән үзе хәрби кафедра бетергән кеше. Менә шулай. Хәзер әйдәгез бу искиткеч матур моң тавыш иясен хәзер безнең экраннарда күзәтик. See
nefes kilven Kıyama Kilven Шулай итеп, дуслар, ватанны саклаучылар көне якынлаша һәм әлбәттә инде һәрбер хатын-кыз үзенең ир-атын сөендерергә тели матур оригиналь бүләк белән. Әйдәгез әле, дуслар, тагын бер кат исегезгә төшерим. Үзегезнең киңәш тәкъдимнәрегезне безнең ВКонтакте шелтәрендә Болгар радиосының рәсми төркемендә язып калдыра аласыз. Ә инде иң оригиналь хәбәр иясенә бездән бүләк, ул да булса спорт шешәсе. Матур итеп, инде сез шуша оригиналь бүләкне безнең исемнән дә үзегезнең яраткан кешегезгә бүләк итә алачаксыз. Ләкин моның өчен бераз гына фантазияне җигәргә кирәк булачак. Алга барабыз һәм инде чираттагы катнашучыларыбыз Эльмира Гыйльфанова, Рафил Җәләлиев һәм аларның искиткеч матур җырлары. Әйдәгез аларны тыңлыйк һәм тавышларны да бу җырлы пар өчен кызганмыйк. Йылдызлар турында беләсең киләме? Теләгең бар икән яныма киләле. Сөйләрмен йылдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма, эрерсең бер тында. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы күкләрнең йылдызы кычакта, икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йылдызлар тыңларлар бирелеп, сакына иренеңнән үбәрмен үрелеп. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлар күз кыса, аларда хыялый. Безнең күк аларда ялгызы тора алмый. Йылдызлы сөюем таң йылдыз булгансын. Күңелем күгенә нур булып кунгансын. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар юл сыза. Йылдызлар җирдәге сөюнең балкышы. Син сихри йылдызым җирдә иң яктысы. Йылдызлы сөюем ул үзе мөгъҗиза. Йылдызлы күкләргә хыяллар
балкышы, син сихри йолдызым, җирдә иң яктысы. Йолдызлар җирдәге сөюнең балкышы, син сихри йолдызым, җирдә иң яктысы. Татар эстрадасында менә шушындый матур гаиләләр булганда, әлбәттә безнең татар эстрадасы тагы да чәчәк атачак, шулай бит, дуслар. Тагын бер җырлы, моңлы дуэт, ягъзәле аларны да бергәләшеп тыңлыйк һәм тавышлар юллыйк. Ул да булса Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Достар, без алга таба дәвам итәбез һәм инде соңгы катнашучыбызга да күчәбез. Ул Ләйсән Мәхмүтова. 23 февраль белән бәйле булган мәзәкләрне бер дә яратмый икән. Нигә һаман бездән, хатын-кызлардан бүләк ала белмиләр дип көләләр соң? Кибеттә хәзер нәрсә генә юк. Без шуларны бүләк итәбез дә бит инде дип яза безгә Ләйсән Мәхмүтова. Инде иң яхшы иратка әле лаек та булырга кирәк, кешелегенә күрә капкачы дип юкка гына әйтмәгәннәр дип бу ыштан да үзенең фикерләрен яудырды Ләйсән Мәхмүтова. Әйдәгез кичекмәстән җырына күчик. Көнне-төн исемле җыр әлегә икенче позициядә. Так, әйдәгез, керәбез. Нигә генә күрдем сине,
Nige gene yarattım bilmeysen de sezmeysen de bu dünyada min varım sen benim kıyaşlı günüm sen benim aylı tenim birden birin bulup kına yaşaysa kileminem nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine köngülümde küz oldum da tiksin kınetene kınetene nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine bir de uyularımdan çıkmaysan kınetene kınetene show senin tatlı hayalım bir gün kerakmi bülten paşangana senin bilen birge bulur biz iken birleşir de yıldızlar görüp bizning söyünü bir koşanda bir kimge de bilme bağrım sen beni nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine köngülümde küz oldum da tiksin kınetene kınetene nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine bir de uyularımdan çıkmaysan kınetene kınetene show kınetene nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine köngülümde küz oldum da tiksin kınetene nişliminde hazır nişliminde kavatlıyım ben isimine bir de uyularımdan çıkmaysan kınetene show Kaynar hit, kaynar hit Bulgar radyosunda Шулай итеп, дуслар, без Кайнар хит проектының 10 җырында тыңлап чыктык, һәм инде нәтиҗәләргә дә күз салыр вакыт килеп җитте. Һәм 1478 тавыш белән беренче урында Мурат Гайсин, Сайра Тургай исемле җыр бу атнада да җиңүче. Дуслар, инде бу тавыш бирүнең 3нче атнасы иде. Икенче алдагы атнада инде соңгы атна булачак. Аннан соң бөтен тавышлар да кушылачак һәм иң күп тавыш җыйган җыр ай җиңүчесе булып танылачак. Һәм шулай иттереп, без инде сездән алдагы атнада да тагы да күбрәк активлык көтеп калабыз. Һәм инде безнең тагы да җиңүчеләрне билгелисе килә. Иң оригиналь хәбәр язучы Гөлнас Илдаровна 2 хәбәр язган. Икенчесе оригиналь бүләк турында кофемашина үзе сатып ала алмаячак, бүләк итсәм сөенер идем. Менә бит нинди практичный дияр идем хатын, гаиләгә дә, иренә дә менә шундый зур сөенеч. Миңа калса, әгәр дә ала алсалар, бик яхшы шәп булыр иде. Дуслар, сораубыз икәү, шуңа күрә әйдәгез тагы бер җиңүчене билгелик. Миңа бик тә Руфинаның хәбәре ошады. Инде хатын кызга мәхәббәт бүләк итәргә кирәк дигән хәбәр иде ул. Һәм гомумән 21 гасырда бу күпләргә җитеп бетми. Шушы 2 җиңүчене тәбрик итәбез. Бүләкләрне Максим Горький урамы 15 йорт адресы буенча алып китә аласыз. 2 спорт шешәсе сезне көтеп калачак. Бүгенгә шулар иде. Сез Кайнар хит парадын карадыгыз. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Барлык иратларны якынлашып килүче ватанны саклаучылар көне белән тәбрик итәбез. Һәр барчагызга да тынычлык, иминлек, гаилә тынычлыгы теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыйк. Кайнар хит